5463. 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97. Dostlar, men sport bilan shug'ullanar ekan, demak bugun sport turida сөйләшәчәкбез. Biz baribizda voleybol, futbol, basketbol, boks kebek sport turlari bilan tanishmiz. Sizning kudo turida eshitganingiz bormi? Mening do'stim Süleyman naq менә әлеге sport turi bilan shug'ullana. Һәм ул мине үзенә qonaqqa chaqirdi. Әйдәгез карыйк әле. Әнвәр, сәлам, минем исмем Сулейман. Мин кудо белән шөгыльләнәм. Мондый спорт түрен ишеткәнем бармы? Киләйдә кунакка, сине дә сугышырга өйрәтермен. Көтәм. Минемчә, бу бик кызыклы спорт түрі. Аның белән тагын да якынрак танышмыйча булмас, дуслар. Әйдәгез киттек Сулейман янына. Дуслар, без Сулейман янына кунакка килдек. Ул мине сугышырга өйрәтәм дигән иде. Әйдәгез аның янына керик. О, сәлам Сулейман. Сәлам, Әнвәр. Камалов Сөләйман, 7 яшь. Адымнар мәктәбенең 1-нче сыйныфында укый. Буш вакытта рәсем ясарга, җырларга, фортепианода уйнарга ярата. Сөләйманга телефонда уйнарга ял көнендә генә рөхсәт итәләр. Хәлләрем ничек? Әйбәт синеке? Минеке дә әйбәт кенә. Әйдә, утыр, сөйләшеп алабыз. Әйдә. Сөлейман, каралы. Синең әтиең баянчы, әллә җырлый да, әниең дә җырчы. Ә син баянда уйныйсыңмы, әллә җырлыйсыңмы? Мин җырлыйм да, баянда соңра кирәнерем уйнарга. Дөрес. Әле синең вакытың күп. Каралы. Минем куду турында бер кайчан да ишеткәнем юк иде. Сөйләп кит әле миңа ул спорт турында кыскача гына. Кудо ул карате кебек. Аны уйлап чыгарган великий кудоист Адзума Такаси. Кудоның девизы реальнее только жизнь. Кызык. Күпме шөгыльләнәсең син? Мин кудога ярты ел йөрим. Күрүемчә, сиңа анда бик эше, шулаймы? Әйе. Синең көндәшләрең көчлеме кудода? Әйе, әлбәттә. Сулейман, әлеге спорт түрі белән син ничек кызыксынып киттең? Миңа әти беренче тапкыр сөйләде кудо турында. Беренче тапкыр мине алып барды. Аңлашылды. Тренировкаларың атнага ничә тапкыр үтә? 2 тапкыр үтә. Әле ярышларда катнашканың юкмы? Юк, әле катнашканым юк, бәлки әле катнашырым. Әлбәттә катнашырсың. Карале, Сулейман, син тормышыңны кудо белән бәйлисең киләме үскәч? Әйе, миңа кудо ошый. Яхшы. Белүемчә, кудода әле поясларда бик мөһим рольне уйный. Анда ниндиләр бар? Ак, шәмәхә, яшел, кызыл, сары. Менә шулар гына искә төшердем. Кара бармысың? Кара әлбәттә бар. Ул иң көчлеләргә генә бирелә инде, Әйе, бу пояс мастера. Аңлашылды. Синең хәзер нинди пояс? Минем әле ак пояс. Аттестация үтсәм, миңа шәмәхә пояс бирәләр. Уңышлар сиңа алайса. Син укудан да тыш нәрсә беләндер шөгыльләнәсеңме? Мин яратам фортепианода уйнарга. Мин рәсемләр ясыйм. Мин велосипедта йөрим. Мин самокатта йөрим. Мин ашарга тәмле итеп яратам. Мин матур итеп киенергә яратам. Мин яратам природаны яратам. Бассейнда койынырга яратам. Телефонда утырга яратам иде иногда гына. Ял көнне бирәләр миңа, воскресенье көнне. Әтием. Соңгы минеке кудо инде. Минем иң любимый хобби. Яраткан. Син тәмле итеп ашарга пешерергә яратам дидең. Нәрсә пешергәнең бар? Мин пешергәнем бар. Кыймаклар, шәй ясарга беләм. Блинчик бар ясарга беләм. Шоколадный кекс әнием белән. Әнием әзрәк кенә бушып җибәрә. Мин анда йомырка кыздырам. Плитада шундай сыек күкәй бар бит, шуны кыздырасың. Шуны яратам. Мин ярата пешергә лапша,
тукмаш аш яратам. Аш рассольник яратам пешерге, борщ пешерем. И соңгы мин яратам салатлар пешерге. Афәрин, Сөлейман, син безгә үзеңнең тренировкаңда күрсәтәсеңме соң? Әлбәттә күрсәтәм мин сиңа. Әйдә, киттек. Хос, Пас, хос. пас. Тренировкаларың шәп итә, Сөлейман. Син чыннан да афәрин. Сәләтле икәнсең. Менә мин кимоналар киеп куйдым. О, бик матурсың. Килешәме? Әйе. Менә тренерның яшел поясында тактым әле. Үземне симпай итеп хис итәсем килде. Кораль шулай матур икән. Әйе, миңа да ошый. Моның өчен бик күпме тырышырга кирәк. Анвар, монда бик күп кирәк тырышырга. Монда кирәк әйбәт итеп прямой удар эшләргә, турыларына монда 1 2 1 2 боковой эшләргә, давай 1 2 1 2 и шулай инде бөтен әйберләр кирәк эшләргә. Аңлашылды, рәхмәт. Хәзер мине сугышырга өйрәтәсеңме соң инде? Әлбәттә, өйрәтәм мин сине сугышырга. Буасың киләме настоящий боец? Тогда минем белән тренировкалар бар. Я, Сөлейман, беренче күнүгө нинди? Эй, Йой. канаты. И хәзер туры эшлибез ударлар. 1 2 3 Аякларны ишәтәбез. Минем арттан кабатла. 1 2 боковой эшлибез набайтып. Мате. Нәрсә соң матты? Мате у бетте дигән сүз. Хәзер нинди күнүгө күрсәтәсең? Әнә кара. Димәк, кулларны берләштерәбез. Давай. Һәм тезләр белән бәрәбез. Әйе. Сөлейман, сугышканда бу ничек буласың? Бу менә итеп менә аласың да. Мин куллар мондамы? Әйе. И аннарысын набай итеп инде набай итеп бәрәсең Тез аякларны. белән ишемә сугасың дисең. Әйе. Көчле сугасың икән син, Сөлейман. Әйе. Сөлейман, өйрәткән күнегүләрең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Син зур афәрин. Урамда берәр кеше бәйләнсә, мин аңа әлеге күнегүләрне күрсәтермен. Алга таба мин сиңа зур уңышлар телим. Шаянтыбыз өчен дәвам итә, дуслар. Сау булыгыз, дуслар. Шәп сәяхәт булды бу, дуслар. Хәзер минем дә кудо белән шөгыльләнә башлыйсым килде. Шаяннар, сезнең нинди дә булса сәләтегез бармы? Безгә хат языгыз, һәм без сезнең янга кунакка килербез. Бүгенгә шулар иде. Сау булыгыз.